Исәнмесез, хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Саумысыз, яңа чорның яңа җырларын тыңларга һәм иң мөһиме ишетергә килгән тамашачылар. Концертыбыз Кәрим Тинчурин театры оркестры тарафыннан махсус бүгенге кичә өчен язылган безнең җыр увертюрасы белән ачылды. Авторы, композитор, бүгенге концертның музыкаль җитәкчесе һәм дирижеры Ильяс Камал. Татар җыры нинди булырга тиеш? Ничек үсәргә тиеш ул? Заманчалык, традициялелекнең капма каршысымы? Шундый сорауларга җавап эзләп, Калеп яңа буын җыены 2019 елдан безнең җыр лабораториясен башлап җибәргән иде. Башта түгәрәк өстәл, шигырь, музыка язу буенча остаханәләр узды. Аннары композитор, шагыйрьләр, җырчылар өчәр кешедән торган төркемнәргә бүленеп, яңа җырлар иҗат итте. Һәм шунысын искәртик, проект барышында тематик яктан да, жанр ягыннан да беркемгә бернинди шикләүләр булмады. Иҗатчылар үз күңелендә йөрткән уй-хисләрен җырга салды. Ахырдан ниһаять, мәртәбәле жюри әлеге җырлар арасыннан иң яхшыларын сайлап алып, бүгенге гала-концерт программасына тәкъдим итте. Узган мизгелләрне хәтердә яңартып алыйк әле. Игътибар экранга. Сәхнәбез түренә Калеп яңа буын җыены җитәкчесе, безнең җыр проектының авторы Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтованы чакырабыз. Хәерле кич, исәмсез, хөрмәтле тамашачылар. Безнең җыр турында дөресен генә әйткәндә, без инде күптән хыялландык. Шушы кичәгә без еллар аша килдек дияргә дә мөмкин. Ниһаять, республика җитәкчелеге, мәдәният министрлыгы ярдәме белән менә шундый мөмкинлек туды. Әлбәттә, инде бу безнең беренче талпынышыбыз, шушы зур сәхнәдә шундый яңа җырлар белән чыгу. Ләкин инде без үзебезнең нәрсәгә сәләтле икәнебезне беләбез. Нинди композиторларыбызны, шагыйрьләребезне барлыгын тоябыз. Хәзер инде безгә яңа көч белән, яңа тагын бер безнең җырны эшләргә мөмкинлек бирелсен дип телибез. Бүген музыка көне дә. Нәкъ менә шушы көнгә туры килүе үзе бер ниндидер матур билге кебек. Бүген яңа җырлар яңгырый. Әлбәттә, инде гел яңа җырлардан торган концертны тыңлау бәлки бераз авыррак булыр. Ләкин без тырыштык, бик дулкынланабыз. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Гүзәл ханым. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге концерт татар җыры нинди булырга тиеш сорауына җавап бирү омтылышы. Иртәгәсе көннең классикасын бүген барлап карыйк. Хәерле сәгатьтә. Һәм инде сәхнәбез түренә беренче җырчыбызны чакырабыз. Эльмира Җәлилова сүзләре, Ләйсән Абдуллина музыкасы. Яшә, сула, ярат.
Фортепианода композитор Лейсен Абдуллина. Сәхнеде Илгиз Мөхетдинов. Kışın olsa yanaşende her sonuçta her bir tında tınla barı yüreğini tınla yok tartılma bu dünyada dur karab yaşa sulayarak Илгиз Мөхетдинов. Шағир, композитор, жыршыға шәшәкілер гүлләмәсе. Гүлнара Тимирбулатова музыкасы. Рүзәл Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлнара Тимирбулатова музыкасы очасы гына. Башкара Илгиз Мөхетдинов. Фортепианода Гөлнара Тимирбулатова. Vakit ötті ай қабынды йоқларға вақыт Ләкин синең кірпекләрің йомылмый әле Хыялымда гүзәлләрнең иң гүзәле Азаплама йолдызлардан очрашу юра Мең еллык башкалада ул аралар ярак Йөрәк аңлап
yıldızlarda seni tanıydı. Hem belki sözler ezlidir özen yuvadır. Lakin indi sen hem salkın yıklarga vakit. Azaplama yıldızlardan ışraşı yurak. Bin yıllık başkalada ol, aralar yırak. Yürek anlarga telemiş, şundi sağına. Dullarını kanat edip, ışasığına, ışasığına. Azaplama yıldızlardan ışraşı yurak. Min yıllık başkalada ol, oralar yırak. Yürek anlarga telemiş, şundi sarına. Kullarımı kanat edip, Илгиз Мөхәттинов, Ышасы гына жырының авторларына шешеклер. Рүзәл Мөхәммәтшин, Гөлнара Тимербулатова. Луиза Янсуар сүзләре, Эльмир Низамов музыкасы. Мин яшим сәхнәдә. Авторларны нәк әлеге жыр туыга Габдулла Кариев театры артисткасы Алсу Файзуллина рухландыра. Фортепианода Эльмир Низамов. Яшим сәхнәдә, йөзәрләп, меңәрләп, гомерне бүлгәләп, телгәләп. Әүлия бүген иртәгә җилбәсәк, бер көнлек күбәләк. Мин сөю, мин хәсрәт, мин сәрвәр, мин хәят, мин тере, мин хәләк. Күп миндә ул рольләр, кем яман, кем әйбәт, нәрсә хак, ни гайбәт. Мәңгелек бушауда ишетә ул сакчы, үзеңне ниһаять бу гомер бер уен. Кемгәдер рәхәттә, кемгәдер бик кыен бу гомер.
Яшим сахнада Yüzerlep, menerlep Min server, min hayat Min halak Min suyu, min hasrat Min ümit, min lağnat Min oham, min ofyat Min ola siz Nihayat, nihayat, nihayat Алсу Файзуллина, Эльмир Низамов, Луиза Янсуар. Hürmetli тамашачылар, безнең җыр музыка бәйрәме дәвам итә. Туктале, ничек музыка бәйрәме булсын инде? Җыр бит ул башкарыла торган шигырь дип әйтик. Шигырь бәйрәме дигән, шигырь бәйрәме. Җыр ул беренче чиратта, музыка. Юк, килешмичә катгый рәвештә шигырь дияр идем мин. Ә син алай диме? Музыка. Тайрари-рари-рари-рарайрам, тайрари-татам-тарам-татам. Җыр ул беренче чиратта тавыш һәм вокал. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле дуслар. Коллегалар, бер дә шаккатмагыз, мин сценарийда каралган. Карале Өлсине, без монда йомырка беренче булганмы, тавыкмы дип бәхәсләшәбез, ә ул чыкты да әтәч ди. Беләсеңме, Салават, җырчыдан башка җыр тамашачыга берничек тә үтеп кера алмый. Җырчыдан башка җыр тексты да ул инде оешып бетмәгән шигырь һәм инде менә музыка кагазгә салынган ниндидер аңлаешсыз тамгалар гына. Менә мәсәлән минем кулымда хәзер киләсе җырның ноталары. Менә әйтегез әле, таныйсызмы? Аха, җиләкле җәйләрдә дигән. Бу Туктале, Ришат, син моны училище тамамлаган артисттан сорыйсыңмы? Мин бит инде музыка сәнгатен аркылыдан буйга йөзгән кеше. Белгеч үзенә күрә. Беләсеңме, Ришат, нишибез? Миңа калса, моны бу темадан бөтенләй читтә булган бер кешегә күрсәтергә кирәк. Мин синең белән ризалашам. Менә залда күп кеше, җаның кемне тели, шуны сөйләй аласың. Яхшы. Хәзер. Так. Зак уйлама. Аха. Таптым. Менә ул сезнең артыгызда. Шушы таяк булгап торучы бахырны сайлыйм алайсаң. Ул Алкышлар. тараган ноталарны башкалар таный да таный инде. Ильяс Камал. Егетләр, яңадан башлап карыйм әле мин. Хөрмәтле тамашачылар, безнең җыр музыка бәйрәме дәвам итә. Фәнил Гыйләҗев сүзләре, Резида Гарипова музыкасы җиләкле җәйләрдә. Башкара Зәринә Вилданова. Сәхнә түрендә Кәрим Тинчурин исемендәге театр оркестры. Оркестрның музыкаль җитәкчесе һәм дирижеры Ильяс Камал. Жир җиләк пешкән чак яратта, Ушыңнан җиләкләр ашатта, Иң татлы җиләгем дидең син һәм үпте. Мин йолдызлы төннәрдә тыңладым, Иркәләп чәчләрен сыйпадым, Җәйләрем булырмын дидем мин һәм үпте. Син
birga bir bütün. Jilakli jeylerde kavuştuk, men seni, sen meni topishdik. Qo'ynimda yo'g'aldi muhabbat, shushadir ko'rasan. Uyandim, bor tuyg'um, bor hissim sen menim yuragim urladi. Yıldızlar sündeler tong attı, jil nazlab shashlarni taratdi. Kun to'di, biz to'dik yonada. Sen meni, men seni yaratan. Җиләкле җәйләрдә җырының авторларын алкышлыйбыз. Фәнил Гыйләҗев, Резида Гарипова, Зәринә Вилданова. Хөрмәтле тамашачылар, әмінә киләсе эшлек уртак телне озак таба. Җырчыга сүзләр, шагыйрьгә музыка шамый, ләкин хөкемдарлар аларның уртак җырын югары бәяләде. Элнар Байназаров сүзләре, Зөлфәт Вәлиуллин музыкасы бөтенлеген бозып зәңгәр күләгәмнең. Башкара Азат Кәримов. Bütünlüğün bozuk Kuyu kulağımın Şehir şirin kişti Qavlar bulutları Salını tügeleli Bu kenglikке Qaytım ağıma düşündüm Bine varım Dəşim şəhənə Ubim şəşlərindən Həm kuzlərim tünge tuğır tavgət istər Sağını tügelərli
Дәшмишәгенә Убим шәшләреңнән Һәм күзләрең төнгә тугры тәүге төстә Сөю түгел әллә иреннәрнең Калтырауына теләр теләмәстән Сөю түгел әллә иреннәрнең Калтырауына теләр теләмәстән Эндәшмишәгенә Убим шәшләреңнән Һәм күзләрең төнгә тугры тәүге төстә Сөю түгел әллә иреннәрнең Калтырауына теләр теләмәстән Сөю түгел әллә иреннәрнең Калтырауына теләр теләмәстән Зөлфәт Вәлиуллин, Азат Кәримов, алкышлар. Элнар Байназаров бүген ни кызганыч килә алмады. Гөлназ Газизова сүзләре, Резида Гарипова музыкасы. Без үстек, башкара Сөмбел Кыямова. Biz üstek Үткәннәрдә калды Бәпкә үлән баскан су буя Төнлә тереләсе уянчыклар
Sümbül Kıyamova. Авторларға һәм инде әлбәттә җырчыга шәшәкләр. Гөлназ Газизова, Резида Гарипова, Sümbül Kıyamova. Егетләр, сез беләсезме, әлеге яңгыраган җырның авторы Резида Гарипова профессиональ композитор түгел. Без аны режиссер буларак беләбез. Шуңа күрә үз төркемендә җиң сызганып эшкә керешкәнче үк миңа җырда драматургия мөһим дигән теләк белдерә ул. Гомумән, җырның шигырьгә үзенең таләпләре бар. Әйтик, Хәсән Туфанның «Агыла да болыт агыла» әсәрен, шигырен хәтерлисезме? Хәтерлим, Салават. Агыла да болыт агыла, туган үскән җирләр ягына. Афәрим Актюрин музыкасы. Шигырьдә булай әйтелә. Мине бары чылатып үтте кукурузлар белән бер рәттән. Салават, һәр җырның үз темасы инде. Ләкин лирик җырга бу тема туры киләме соң? Так, ничек әле? Мине бары чылатып үтте, ак каеннар белән бер рәттән, шулаймы? Әлбәттә, Ришат, ак каеннар белән бер рәттән. Булай бит җырга ятышлырак, Шулай, яисә Сибгат Хәкимнең Сусау җыры. Сара Садыкова музыкасы. Так, сусаудан янган күңелгә су салып торсаң икән, шулаймы? Шигъри варианты булай тәмамлана. Үлгәндә, башым очында су салып торсаң икән. Ягъни иҗат процессы даими хәрәкәттә ул. Егетләр, миңа калса һичшиксез безнең авторларда эш барышында бик күп бәхәсләшкән. Әледән әле сүзләрне, юлларны, музыкаль фрагментларны алыштырып баш ваткандыр. Бу хакта юга барын имешем киләчәк сөйләр. Дуслар, без бүген җырлар тыңлыйк. Хәзер тыңлаячак җыр бөтенләй яшь композитор, яшь шагыйрә, яшь башкаручы тарафыннан иҗат ителде. Сәхнәдә дебютантлар. Гүзәл Закирова сүзләре, Мәдинә Галиева кие. Син бит ул. Башкара Адилә Ганиуллина. Жан
Дебютантлар Гүзәл Закирова, Мәдинә Галиева, Адилә Ганиуллина. Фәнил Гыйләҗев сүзләре, Зөлфия Раупова музыкасы. Күчмә кошлар җыры. Башкара Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Хайри. Biz uçmamız yarım zengər kökünü Yırak oralarga çiçirlerge Düşünsek de lekin tuğan yokның Güzelliği menge köngüllerde Tuğan jirler uçar kanat birer Hem kütere bizni havalarga Tuğan yokның kengliklerin iler Uçabız biz yalan ufuklarga Biz kitemiz kabat kaydı yurak Yügrük yıllarga Tını küllerge Tuğan yokta Madur yakırıp Kanat koyar bizi Nenilerge Tuğan jirler uçar kanat birer Hem kütere bizni bulutlarga Tuğan yokның kengliklerine Sihat bire canlı devalarga Biz uçabız yolap yana örler Yana büyüklükler Allah Yüreğimde aziz vatanıma Мәңгі туғырыр Йөрәк яна Туған җирләр Uçar kanat birer Hem kütere bizni havalarga Tuğan yokның kengliklerine Sihat bire canlı devalarga Tuğan yokның kengliklerine Sihat bire canlı devalarga Зөлфия Раупова, Фәнил Гыйләҗев, Айгөл Хайри. Рүзәл Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Мин кем? Башкара Татарстанның ат казанган артисты Алинә Шәрифҗанова.
Хәтерлим катлы чагында яуда янган таттар атларымның төйә күзе сызылый жанымда һәр таң сайын яңа көнгә уза Узам ялкын уташа Мин кемәле, мин нибары кеше Җир белән күк миндә тоташа Шикләнмәдә шүрнең гарип чага Шикләнмәдә taşlar Küvet şiir baş üstüne kara Şiklenmede anda kıyaş var Her dostayın yanağımda uzak Bu yolsam yalkın ulaşa Köklerde bir benim bilen tutaşa Min işitem Leyla sirkelene Min işitem tajın taraşı Min işitem birse gün karşımda Yaralası sabı davuşu Min kemeler, min мәңгілік кіші Жир білән күк миндә тұташа Min kemeler, біз kemeler Min kemeler, min Яңа шырның яңа жырын тәкъдим итүчеләр Алина Шәрипҗанова, Рүзәл Мөхәммәтшин һәм Гөлназ Закирова. Бір ойлап қарасаң, композитор іші нәрсе инде ул шулай бит. Тегеләй дә, былай да шул җиде нотаны әвәрә китерү. Беләсеңме, Салават, бу хакта бер мәзәк бар. Егетләр, сөйләгез әле. Так, хәзер ике композитор очраша икән. Берсе өлкәнрәк курста укый, икенчесе яшьрәк. Исемә төште. Так, хәзер яшьрәге буйыгып утыра икән. Өлкәнрәге килгәндә нәрсә булды дип кызыксына башлаган. Сорамада ди икенчесе. Сессияга кадәр сонаты язырга куштылар. Һич вакытым юк. Вакыт һаман кыса да кыса дип әйтә ди. Оптырагансың икән дигән тегесе. Соң менә иҗат җитәкчеңнең берәр күләмлерәк әсәрен алда. Ахырыннан башлап нотага нота күчер дә яз дигән, битте дигән эше. Алайда эшләп карадым шул. Тик Сәйдәшнең кояшлы вальсы килеп чыкты дип әйтте ди. Менә шулай. Әстәгъфирулла. Менә Нәҗип Җиһанов җыр язырга алынган һәр композиторны мактый торган булган. Ничек иттереп шул кадәр кечкенә жанр эченә бөтен уй хисләрегезне сыйдырып бетерәсез дип шаккаткан. Юкса үзем җыр язырга алынам да, эш барышында гына кабат симфония язуым ачыклана. Шушы урында дуслар, җыр ул гаять сихри һәм җитди жанр дип атасак була.
Һәм сәхнәгә чираттагы җырчыбызны чакырыйк. Резида Губаева сүзләре, Зөлфәт Валиуллин музыкасы. Мин сине җырымнан эзләдем. Башкара Татарстанның ат казанган артисты Филүс Каһиров. Min seni göz aldımda Jır itip tudurdım Ağıla ağıla mım bulup Söz bulup iz bulup Küledim yadladım sözlerin Jır itip yazdım da şul jırdan dilerip Min seni dilerip izledim Tamşılar uşuma jıydımda Min seni his etip tudurdım Canımı жылыта жылыта Қорқыта сұлқыта Исемім ұшырына аштым да ұшырдым Сен дейіп шашыған есімді Тек сақлайым есімді Тек сақлайым есімді Түсімді Ұшымына аштым да ұшырдым Сен дейіп шашыған есімді Тек сақлайым есімді Тек сақлайым есімді Түсімді Küledim yadladım sözlerin Jır etip yazdım da şul jırdan dilerip Min seni dilerip izledim Min seni dilerip Зөлфәт Валиуллин, Резида Губаева, Филүс Каһиров. Миләүшә Гафурова сүзләре, Гөлнара Тимербулатова көе. Дөнья сырын безгә Татарстанның ат казанган артисты Илүсә Хужина аша. Фортепианода композитор Гөлнара Тимербулатова.
Siyep yaş ayakların cirne Çiğdemlerin zıybap yürü Eşeşlerin nazlı icilne Gönlüm açılıp gelgen biri Dünya açtı yaşarın zırı Elde şuna bexitlimi Herinde şul izgisi var Özürse yümme kalma var Min bu jirge bitilişem Her kimşilik üzünçeli Şuna gülem, şuna şırlıyım Hem yegirem kılacayım Dünya açtı yaşarın zırı Elle şuna bexitlimi Herinde şul izgisi var Özürse yümme kalma var Dünya açtı yaşarın zırı Elde şuna bexitlimi Herinde şul izgisi var Özürse yümme kalma Özürse yümme kalma Özürse yümme kalma var Милеуша Гафурова, Гүлнара Темирбулатова, Илюся Хужина. Ханымнар һәм әфәнделәр, безнең җыр гала концертының икенче бүлеген башлыйбыз. Сәхнәбез түрендә Мәскәүдән килгән кунагыбыз, дөнья күләм танылган баянчы, музыкант, композитор Айдар Сәләхов. Каршы алыгыз.
Айдар Салахов, Карим Тинчурин исемендәге театр оркестры, җитәкчесе һәм дирижер Ильяс Камал. Менә дуслар, безнең җыр дибез. Яңа чыр әхәңе дибез. Ләкин бер генә яңалык та искелектән, Куштырнаклар эчендә куштырнаклар эчендәге искелектән гайре тормышка аша алмый ләбаса. Килешәм, һәрбер яңа сәнгать әсәре элеккеге ныклы нигездә корыла шулай бит. Җыр дигәндә без Мустафа Ныгманны, Марсель Галине, Рәзил Валиевны, Фәннур Сафинны, Роберт Әхмәтҗанны, Роберт Миңнуллинны искә төшерәбез. Җыр дигәндә без һичшиксез Мансур Музаффаровны, Рөстәм Яхинны, Сара Садыкованы, Фәсил Әхмәтовны, Луиза Батыр-Болгарины һәм әлбәттә Резида Әхиярованы күз уңында тотабыз. җыр дигәндә без Илһам Шакировны, Әлфия Авзалованы, Хайдар Бигичевны һәм башкаларны күздә тотабыз. Алар күп. Без аларны беләбез. Без аларны өйрәнәбез. Ләкин үзебезчә иҗат итәбез. Инануыбызча татар җыры төрле булырга тиеш. Аңа ике генә таләп куелырга мөмкин. Камил татарча һәм һич шиксез сыйфатлы булуы. Әйтик, менә безнең җырлар кебек. Якынча салават. Егетләр, дәвам итәбез. Ленар Шәйх сүзләре, Динә Хәкимова музыкасы «Мин бәхетнең өске катында». Башкара халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Гардисламова. Зәңгәр күкнең упкын дулкынында тургай булып җаным атыла. Кайда
Ленар Шайых, Дина Хакимова-Камалова, Айгель Гардисламова. Булат Ибрахим сүзләре, Лейсән Абдуллина музыкасы, Язмышым бүләге, башкара Айгөл Гардисламова. Yılmayıp gitken dersin, yılmayıp ötken eder. Benim көңіл bir көптеннен, yılmayıp gitken eder. Bir yılmayıp aşık eder, yazmışlarını beyleder. Benim көңіл көптен, seni kütken iken, sindik dibe benim yüreğim. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, görünme haberden. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, görünme haberden. Yazmışlarını birge ördek, yılmayıp gitken çağın, benim көңіл bölegenden, yılmayıp gitken ide. Bir yılmayıp aşık eder, yazmışlarını beyledi. Benim көңіл көптен, seni kütken iken, sindik dibe benim yüreğim. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, huzuruma haberden. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, huzuruma haberden. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, huzuruma haberden. Yazmışım bölegesi, benim sürmez bәхетем. Seni süyemin canım, seni süyemin yaram, huzuruma haberden. Yılmayıp gitken idensin. Булат Ибрахим, Лейсән Абдуллина, Айгель Гардисламова. Лейла Хабибуллина сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Үзең кирәкле. Башкара халыкара конкурслар лауреаты Диләрә Төхватуллина.
Gözlerimde alıp uçlarına Gözlerime tutup karasam Kırariden anda yaşarınken Süyü diyen Sarınıp kışlı kullarıma Torbalı yağ yürekli Kışlı kullarıma Könlüme Жылы сөзім өзі керекли Günlerine soğusun başlarımla Tınıp kalır yarsı kögelim Dikeline sarı bulutlardan Yağmur bulup şirge tügedim Жылы сөзім өзі керекли Жылы сөзім өзі Ләйлә Хабибуллина, Гүлназ Закирова һәм Диләрә Тухватуллина. Егетләр, уйлап карасаң, дөньядагы һәрбер сәнгать әсәре мәхәббәт турында, шулай бит? Шынлапмы? Мәсәлән, Моцартның реквием әсәре. Сөйгәнеңне югалту ачысы мәхәббәт булмый. Ни булсын инде тагын, Салават? Малевичның Кара квадраты. Монда миңа калса яңа чырга, иҗат ирегенә мәхәббәт. Күктә йолдызларның кимүенә үртәләп язылган шигырь дисеңме? Яшәүгә гашык авыл картын данлаган спектакль булсын. Барысы да мәхәббәт ләбаса. Җыр исә бөтенләй яратудан гына тора. Ришат, моннан соң тормышымны җимердең дип җырласаң, белеп тор, син чын барлыкта мәхәббәт аңлатасың. Димәк, иң яхшысы туган якка булган хисләрне җырлау. Әлбәттә. Лилия Гыйбадуллина сүзләре, Илмир Низамов музыкасы. Мин Казанга кайтам. Башкара Илгиз Мөхәддинов. Фортепианода Илмир Низамов үзе. Казанга таңда
Qazan qala bizni sağına Min Qazanğa yazlar bo'lib qaytam gürlevkler Tulup aşığam Qazan suday qaytkan dulqan bulup Başım yem kirmen taşına Min Qazanğa yüzler bulup qaytam Qazan qala bizni sağına Min Qazanğa nidir izlep qaytam Var yollar bilse Qazanğa Canım tarta, kanım tartalımda Yazmışlarga bulmuy yazganı Min Qazanğa xıyal bulup qaytam Qaytam ilkin iler yarına Uğramları tamşine sızar Qazan qala bizni sağına Qazan qala bizni sağına Qazan qala bizni Liliya Ghibadullina, Elmir Nizamov, Ilgiz Muhiddinov. Hürmetli tomoshachilar, bugun endi bizning sahnaga eng ko'p chiqish yasauvchilarning birisi ol Ilgiz Muhiddinov edi. Qizg'anishga qarshi dunyo o'zinikin ite, ham endi Min Qozonga keri qaytam degan jirni boshqa jirlarga tegishidi. Bizning Ilgiz shin barliqda, shin yigit. Ham endi albatta ilagizali tag'in bir qat Ilgizga o'zimizning olqishlarini bo'lak etik. Sizning olqishlarini endi Ilgiz eshitgandir deb o'ylayman. Biz esa konsertimizni davom etamiz. Gulusa Battalova so'zlari, Liliya Tahirova muzikasi. Kutmasin. Boshqara xalqaro konkurslar laureati Olina Karimova. Fortepianoda kompozitor Liliya Tahirova. Kütmedi buksidin yalvarıp Jillerden ötünden iltigiz Sümidip sözlerinin yalganı Nişe kat kesilgen ümitler
Күтесің шытырдап қысылған Ушыңда дәвасыз әрнуін Неге сын жанларыны құзғатмай Әр кету, әр қайту, әр өлім Неше қат кесілген үмітлер Үйіңде жиді ят өтілген Юлыма түбелген күзлерім Күтмәсін, күтмәсін Бәхиллік сұрады иріннер Ғафу ит риза бұл күтмәсін Күшіккен жаныма әмәніп Менің дә күткенді білмәсін Неше қат кесілген үмітлер Үйіңде жиді ят өтілген Юлыма түбелген күзлерің Күтмәсін, күтмәсін өтіннің Неше қат Күтмәсін өтіннің Юлыма түбелген күзлерің Күтмәсін, күтмәсін Гүлүсә Батталова, Лилия Таһирова һәм Алина Кәримова. Рәхмәт, бик зор. Бик кирәкле ибер. Рәхмәт. Рифат Сәләк сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы, Ак фәрештә. Башкара Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Фортепианода композитор Миләүшә Хайруллина.
Канаклы бала боларбыз біз мәртә улышырған мама ақ фәрештә кебек улышырған мама ақ фәрештә Рифат Салях, Миләүшә Хайруллина һәм Эльмира Калимуллина. Хөрмәтле тамашачылар, игътибар иткәнсездер, лабораторияның һәр бер катнашучысы үз өлкәсендә азау теше ярган кеше. Бер казанга ничә тәкә башы, җеннәре ничек килешеп беткән дигән. Сәнгатьтә бит һәркемнең үз фикере, үз сүзе бар. Беләсеңме, Салават, 30-нчы елларда андый бәхәсләрне Муса Җәлил белән Нәҗип Җиһанов бик җиңел хәл иткән. Ришат, 30-нчы елларда бик күп нәрсә җиңел хәл ителгән. Анысы шулай, ләкин менә пыр тузып утырыр урынга алар утырып шахмат уйнаган. Һәм инде кем җиңә, шуның фикере өстен чыккан. Шулай әлбәттә. Безнең җыр лабораториясының да төп максатларыннан берсе шул иде бит. Татар эстрадасын зәвыклы, мәгънәле җырлар белән баетудан тыш, яңа буын иҗатчыларын үзара табыштыру, аралаштыру һәм әлбәттә инде табыштыру. Кызык бит, гомеремдә бер мәртәбә бу кеше белән эшләмим дип ант ишүчеләр булды микән? Ләкин шулай, белмим, һәр хәлдә анысы да үзенә күрә тәҗрибәдер мөгаен. Әмма бер-берсенә бирегеп һәм инде ябышып калган иҗат төркемнәре тәгаен булмагандыр миңа калса. Шуларның берсе белән танышып узык, дуслар. Гөлүсә Батталова сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы. Синсез яшәргә. Башкара Эльза Исламова. Фортепианода композитор Миләүшә Хайруллина. Мин синең шәүләңә әйләнмәм, ялынмам, ялвармам, кил диеп үзәгең өзелгәч кайтырсың җилләргә, җил
Мин синең җиһанда яшәмәм. Эзләрсең ялгызың таңнарда, кан тамган ярамны әрнетеп омтылма җанымны аңларга. Мин синең дөньяга табынмам. Газизрәк, якынрак үз күгем хушлашып мәңгегә. Күп ныкта күз яшьсез тынлыкна үкседем. Мин синең дөньяга табынмам. Синең бәхетең буламам. Синең шәүләңә әйләнмәм. Синең җиһанда яшәмәм. Синең дөньяга табынмам. Синең бәхетең буламам. Синең шәүләңә әйләнмәм. Синсез яшәргә Мин синең дөньяга табынмам. Синең бәхетең буламам. Синең шәүләңә әйләнмәм. Җиһанда яшәмәм. Синең дөньяга табынмам. Синең бәхетең буламам. Синең шәүләңә әйләнмәм. Синсез яшәргә Мин синең шәүләңә әйләнмәм. Ялынмам, ялвармам. Кил диеп үзәгең эзелгәч кайтырсың. Җилләргә җилкәннәр киереп. Гөлүсә Батталова, Миләүшә Хайруллина, Эльза Исламова.
Гөлзилә Гафурова сүзләре, Лилия Тахирова музыкасы, Моң авазы. Башкара Татарстанның атказанган артисты, Муса Жәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты Артур Исламов. Фортепианода Лилия Тахирова. Ғарур халқы, мұңлы халқы, дантыда жырлары, ярақларда ишетілер жойылмас мұңнары. Kişiliknin canıdır nur salar Üngeline Üngellerinin paytavası ol yaşar Ömürge Asırlardan asırlarda düşersin sinahın yoğaltmadı dereceni halkıma bindeşer ol kişiliknin canıdır nur salar Üngeline Üngellerinin paytavası bul yaşar ömürge Üngellerge derman biri şerebe sağla milletimin tarihleri mağlarda şağla ol kişiliknin canıdır nur salar Üngeline Üngellerinin paytavası ol yaşar ömürge ol kişiliknin canıdır nur salar Üngeline Üngellerinin paytavası ol yaşar ömürge ol yaşar Гөлзилә Гафурова, Лилия Тахирова, Артур Исламов.
Ильяс. Зур рахмат. Гөлүсә Батталова сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы. Казан, башкара Эльза һәм Артур Исламовлар. Taşlarında izler kala, Küllüş kıyaş küpken aziz kala. Yıllar sina kırşan yakan, Şanlık tarikatını söyleyip yaktan, Daimını söyleyip yaktan. Yaşaysan sen günümüzde, hem balgısın tüngü kugümüzde. Ölgürükler, kaderlerge, yazılgansın bizden takdirlerge, yazılgansın takdirlerge. Şillerinin jolası da, izlerinin alası da, Diksin ağzı. Yereknin yaktıları, teleknin yakşıları, diksin Kazan. Kazan, Dağıtıp duran ibrek aslan, Yaşayan dersinde Kazan. Dünya duran ateşlerden yaptı uylu köşelerde Senin ruhun bizge kuşken, Biz bit senin candan özlüp düşken. Bir var alem, sende dünya, Senin çırgaklı deryası ya, Senin çırgak deryası ya. Her yüreknin öz kazanı, öz dığısı anım öz azanı. Sina ilken öz yolları, yaşa kazan kolda ış yukarı, yaşa kazan ış yukarı. Şillerinin jolası da, izlerinin alası da, Diksin ağzı. Yüreknin yaktıları, teleknin yakşıları, diksin Kazan. Bir gel hey! Kazan, yakıp duran ibrek aslan, Yaşayan dersinde Kazan. Dünya duran ateşlerden yaptı uylu köşelerde Kazan. Yazmışları beyler Kazan, Teşebbüsün bütün cihan. Dünya duran ateşlerden yaptı uylu köşelerde Dünya duran ateşlerden yaptı uylu köşelerde Kazan yaptı Kazan, bekliyor bir grek aslan. Kazan yaptı Kazan, bekliyor bir grek aslan. Teşebbüsün bütün cihan. Yazmışlardır beyler Kazan, yaşa Kazan. Kazan, Kazan. Гүлүсә Батталова, Миләүшә Хайруллина, Эльза һәм Артур Зур рахмат. Исламовлар. Бик зур рәхмәт.
Достар, біз бүгін Татарстанда дүния күлем шаралар уздырабыз. Юллар салабыз, йортлар тізейбіз. Безнең камазлары гарәп шүлләрен ду китерә. Біздің ұшқышлар күкні яра. Бездә бүген киләчәк шәһәре Иннополис бар хәтта. Һәм әлбәттә, киләчәккә сәламебез булсын дип иҗат итәбез. Янабыз, язабыз, җырлыйбыз. Без күп икән. Безнең җыр проектында катнашучылар иңгә иң эшләгәндә шуңа инанды. Без бар икән. Шуңа күрә безнең төп жырлар да һич шиксез алда әле. Dövrlerde yok almadı, tezlenmedi, yakılmadı. Şır sakladı dağlardan, mum gitmedi tamirlardan. Yaşau üçün jırdan aldık, jırda tudık, jırda yandık. Dünya bizi jırdan tanıyıp, şakramlarda jırlar tanıyıp. Şirge bilgen her köşede, işe jırı karşı ala. Bizden jırda diller günler, bizden jırda büyük dala. Dünya bizde, günümüzde, bizler boyun kullar jalı. Yüreklerge salı bittik, dileşirke bizden jırda. Şirge gelir yağa buğun, xətir bulub qalır bugün. Biga salgan tantık sözler, bizning qaqtaş jırlar siler. Millet isen, millet gurur, uzun bulsa jır ömrü. Ufuklarga aşık jırlar, yaşaganda bizning jırlar. Her köşede bir şeçere karşı ala. Bizden jırda diler günler, bizden jırda büyük dala. Dünya bizden, ümit bizden, bizler oynar kullar jalı. Yüreklerge salı bittik, dileşirke bizden jırda. Şirge kilgen her karşında bişik jırı karşı ala. Bizden jırda kiler günler, bizden jırda biye dala. Dünya güler ümidizde, bizler oynar kullar jalı. Yüreklerge salı bittik, dileşirke bizden jırda. Bizden jırda, bizden Қадірлі достар, шушы юғары нұқтада біздің жыр проектінің гала концерті ақырына яқынлаша. Кеше бойы затлы музыка ойна бізні
Тинчурин исемендәге театр оркестры куандырды. Оркестрның музыкаль җитәкчесе һәм дирижеры Ильяс Камал. Кичәнең сценарий авторы Рүзәл Мөхәммәтшин, режиссер Найля Сабитова. Гала-концертны алып бардылар. Карим Тинчурин исемендәге театры артисты Салават Хабибулла. Габдулла Кариф исемендәге театры актрисасы Алсина Закирова. Һәм мин Ришат Ахмадуллин. Шулай ук рәхмәт Калеп яңа буын җыйны концертны оештыруда ярдәм күрсәткән өчен филармония концертлар залы хезмәткәрләренә һәм шәхсән директоры Кадим Назир улына зур рәхмәтләрен белдерә. Шулай ук журналистларга һәм матбугат җитәкчеләренә дә бик зур рәхмәт. Сезгә, тамашачылар, бик зур рәхмәт. Яңа җырлар туа торсын, исән, имин булыйк. Сау булыгыз!